Сәлем. Бу Азатлык радиосындагы Татарча подкастның 2нче сезоны һәм аның алып баручылары мин Эльвира Гарипова һәм Мин Римма Гомәрова. Февраль башында Netflix платформасында Tinder Swindler рус телендә аферист из Тиндера дип аталган документаль кино чыкты һәм бик күп бәхәсләр уятты. Ул татар интернетына да килеп керде һәм без бүген интернетта танышулар турында сөйләшергә телибез. Кунакта бар, ул да булса гарәп әмирлекләреннән Дубайдан Әлфия Бәдретдинова, аның бу хакта әйтер фикерләре бар һәм без инде журналистлар Эльвира белән Рима. Хәерле көннәр барыгызга да. Хәерле көннәр, исәнмесез барчагызга да. Сәлам. Нәрсә ул Tinder? Ул бөтен дөньяда популяр булган танышулар кушымтасы. Һәм мин тиз генә бу фильмның бераз гына эчтәлеген сөйләп китәм. Монда бераз спойлер булачак. Бер егет турында сүз бара. Ул әллә ничә кызны алдап, зур финанс пирамида уйлап таба. Егет үзен алмаз ташлар табучы һәм эшкәртүче ширкәт хуҗасының улы дип таныта. Шибәрлеге дә бар, байлыгы да хәттин ашкан. Хосусый джетлар, кыйбатлы отельләр, рестораннар, тегесе монсы. Кызлар моңа гашык була. Ул да аларны яратам, синең белән балалар үстерәсем килә дип салпы якларына салам кыстыра. Шәшәкләр, рестораннар, төнге клублар барысы да була һәм көннәрдән бер көнне ялган фотолар күрсәтеп, миңа куркыныч яный дип йөргән кызларыннан акча сорый башлый. Кызлар исә яраткан кешесенә ярдәм итәм дип $100,000 $1000 кредитлар ала. Беренче кызның $250 мең бурычы булганда ул аңына килә. Полициягә мөрәҗәгать итә, журналистларга бара һәм Норвегияның бер гәзите тикшерү уздыра. Мондый кызлар берәү генә булып чыкмый. Баксаң, бу егет, ул үзен Саймон Ливаев дип таныштыра, бер кызның акчасын икенче кызга туздырып йөрүче аферист булып чыга. Ахырда бик сәер тәмамлана. Егет хәзер иректә һәм кызлар кредитларын хаплар өчен дөнья буйлап акча җыя. Кем карады? Әлфия, карадыңмы син бу фильмны? Әлбәттә, без бу фильмны чыккан көнне үк диярлек берничә көннән соң карадык, чөнки ул Netflixта иң популярларның беренчесе булып һәм бөтен кеше Instagramда һәм башка социаль челтәрләрдә бу фильм турында сөйләшә башладылар, бәхәсләшә башладылар. Дөресен әйткәндә, яшьләр арасында Tinder ул иң популяр танышу сайтларының берсе булып тора. Шуңа күрә һәр кешедә нәрсә булган икән дип, моның исеменә дә кызыгып, моның тарихына да кызыгып, кешеләр моны чыккан көннән бирле үк карый башладылар. Синдә Tinder бармы? Бар идеме? Бармы? Кулланганың бармы? Бар, нинди приложение, ничек эшли икәнен кулланган бар. Кызык, менә бу татар Instagramына килеп керде бу. Журналист Рима Бикмөхәммәтова пост язды бу хакта. Рима, нәрсә дип яза инде ул? Монда бит инде алтын кагыйдәне истә тотасы иде. Егет акча сорый икән, шунда кызыл лампочка янырга тиеш. Нинди генә авыр хәл булса да, имеш, егет кеше кыздан акча сорамый, ярдәмне дустан яки туганыңнан сорарга була ди. Кафега чакырга да акчаң булмагач ник чакырасың? Менә бу безнең менталитетме? Кыз егеткә акча бирә алмый, бирергә тиеш түгел дигән. Менә бу кызыл лампочка була аламы? Минемчә, әлбәттә була ала, чөнки, мәсәлән, менә ул карасак, безнең Россиядә безне ничек үстергәннәр, менә әти-әни менә бала туа, әти-әни гаиләсендә, әти-әни карап үстерә, аннары соң бала кияүгә чыга, ире карамагында, шулай ук ничектер бездә ул хатын-кыз гел өйдә, өйне саклаучы, балаларны карап торучы, ир ат кеше, ул ничектер гаиләгә ашарга ризык табучы һәм гаиләне тотып торучы ир-ат. Ничектер ул безнең менталитетта бар дип әйтер идем, теге элек-электән үк килгән. Хатын-кыз кияүгә чыга икән, әлеге менә ул татар хатыннарында да бар, мәсәлән, белмим, анда нидер татар җырчыларын алсак, Гөлнә Сафарова журналистларны алсак, аларның интервьюларында әйткәннәре бар. Мин хатын-кыз, минем эшләгән акча ул минем акча, мин аны нәрсәгә тотасы килә, шуңа тотам. Әлбәттә, телим икән продукты да алам, өйгә дә нәрсәдер алам, ләкин ир эшләгән акчасы ул безнең гаиләне тотып торыр өчен
основной бюджет теге төп акча булып санала бит инде. Әмма Европа менталитетына килгәндә, аларда бит инде баштана 50-гә 50 беренче свиданиягә барганда ук теге ир белән хатын-кыз счетны урталай бүлеп түлиләр. Миңа калса, әлбәттә, бу менталитеттан башлана. Мәсәлән, безнең Россиядә бит инде бу әле хәтерлим студент чакларында да теге ничектер кафега барасың, теге уялып кына барсаң да, теге барыбер ир-ат синең өчен кинога түли, ниндидер сок өчен түли, ниндидер ресторан өчен түли. Ә Европада теге свиданиягә беренче тапкыр барасың, счетны урталай бүләләр, бергә яши башлагачтында фатирлар өчен дә урталай түлиләр. Алар өчен бу нормальный менталитет булып тора. Һәм без белмибез аларның мөнәсәбәтләре никадәр якын, никадәр ышанычлы икәнен. Ягъни ул ышандыра алса, туганнарыма, дусларыма мөрәҗәгать итә алмыйм дип, кыз әлбәттә мин аның иң якын кешесе, ул миннән башка беркемгә дә ышана алмый дип, киресенчә үсенеп китәргә мөмкин. Менә балаларыбыз турында уйлыйм, безнең киләчәк турында уйлыйм дип, теге колакларына ничектер лапша элгән кебек, шундый матур сүзләрне теге һәрбер хатын-кыз үзенең хыялында тудырган образына ул аларга шундый нукталап кына чәчрәтеп, теге хатын-кыз моңа үзеннән үзе теләп ышана башлый. Хатын-кыз колагы белән ярата, чөнки Теге әвәлге бу чынлап та шулай. Һәм тагын шул ук Netflix турында сөйләгәндә, күптән түгел генә бер тапшыру чыккан иде Кристиано Роналдоның хатыны Джорджина турында. Ул да бит инде мәсәлән кибеттә эшләгән, ул ниндидер Gucci кибетендә продавец-консультант. Һәм Рональдо килеп керә дә, менә алар ничектер гашыйк булып йөри башлыйлар, һәм ул хәзер дөньядагы анда иң бай хатын-кызларның берсе. Бәлки ул хатын-кызларның менә шундый әкияткә дә ышанасы килә бит. Инде бер яктан Кристиано Роналдоның кызы турында, Джорджина турында фильм бар. Netflixта иң популярлар турында. Икенче яктан Тиндерда ялганлаучы кеше турында да икесе дә бер үк вакытта чыкты дип әйтсәң була. Тагын бер кызык әйбер минем өчен, шулай ук татар Инстаграмда чыккан әйбер бойма, Россия хатыннары бер кайчанда мондый кешене күргәч капланмый, чөнки ул аның өчен артык бай, артык әйбәт, теге аңа ничектер мин мондый кешегә лаек түгел дип саный да инде узып китә. Һәм тагын бер уй булырга мөмкин, байлар Тиндерда утырмый, алар үз тиңнәрен шунда үзләре арасында табалар, әллә кайчан тапканнар, аларга инде анда 5 кыз артларыннан тезелеп тора чиратка дигән бездә шундый уй бар. Бу фильмда кызлар югыйсә шундый укымышлы да инде, нидер эшләре дә бар үзләренең. Азмы күпме акчалы кызлар инде. Ләкин аны моны уйлап тормый барып кабалар. Нилектән булырга мөмкин бу? Монда Tinder гаепле дип әйтеп булмый инде бер яктан. Мәсәлән, гомумән мин Tinder турында нәрсә икәнен мин Дубайга килгәчтен беренче тапкыр ишеттем. Бүтән кеше Tinder дип сөйли башлагач, нәрсә икән бу, мин дә урнаштырып карыйм әле дип. Ләкин мин анда бик әз вакыт утырдым. Аннары соң мин аны удалять иттем һәм күпмедер вакыттан соң теге карантин вакытында без подружка белән просто шаярыр өчен генә без Tinderда утыра башладык һәм мәсәлән безнең дә шундый шаяру ситуациялар бар иде. Без бер үк егетләргә икебез бер үк вакытта бер үк төрле сообщениялар язадырык. Мәсәлән, мин язам анда, ой, чөтә минем бүген хәлем начар, мин чөтә бүген әзрәк ширләбрәк торам, үземне начар хис итәм. Хәзер минем подружка килергә тиеш, ул миңа ашарга алып килә, анда ифтар алып килә, белмим, Рамадан вакытында. Подружка шул ук вакытта шул ук егеткә яза. Менә минем подружка әзрәк ширләп китте, мин аңа ашарга алдым, хәзер без аның белән бергә ашарга барабыз дип. Теге ул безнең дә шундый шаяру очраклары бар иде. Ләкин монда күбесенчә, белмим, минем бәлки фикерентер, күбесенчә кеше Тиндерда ничектер шаяру өчен кабул итә. Теге мин әйтмим анда, теге ул любой вакытта төрле урында да үзеңнең тиң ярыңны очратырга була, ләкин күбесенчә теге Тиндерда әйдә бүген бу ресторанга барыйк, аннары соң дәвам итәрбез дип, теге кайбер кеше анда прям шулай турыдан-туры итеп яза һәм теге анда утырган кызлар, егетләр теге озак еллар буе утыргач, теге бу кинодагы кызлар да әйтәләр, алар озаклап утыралар дип, аларның ниндидер тәҗрибәсе булырга тиеш. Беренче көннән үк әйдә бүген кич белән уже билет алам, икенче илгә очабыз, нитәбез, монда ничектер теге үз-үзеңнең чувство гордости да булырга тиеш. Ничек инде менә син беренче көнне бөтен җиреңне, җиде эшеңне җиде якка ташлап, каядыр чыгып булагасың ниндидер кеше өчен. Бу бит инде хатын-кызның үзенә дә беренчедән сорау, ничек инде син анда 5 минут элек килеп чыккан кешене бөтен нәрсәдән өстенрәк итеп куясың. Аннары менә нидән безнең кызлардан, Россия кызларынан, татар кызларынан аермалы буларак, бу көнбатышта үскән кызлар барыбер алар
күрәсең уйлый инде, ну, бай булсын, ярый, мин андый бай кеше белән аралашырга лаек. Андый әйбердән курыкмый һәм аларга кечкенәдән үк күрәсең үстергәннәр, менә син кызым иң әйбәте, синең моторы, һәм син иң син әйбәт егеткә кияүгә чыга аласың, һәм әгәр дә сиңа әйбәт кеше, бай кеше сиңа карый икән, бу нормаль. Син үзеңнең анда оялманың өчен. Минемчә дөрес, чынлап та безнең кызлар, мәсәлән, син ниндидер кибеттә эшлисең икән, һәм анда белмим ниндидер Россиянең җырчысы Дима Билан керсә дә, алар аңа ничектер Дима Билан керде, ой, фотога төшергә ярый микән дип барып уялып кына фотога төшерләр иде. Шул ук вакытта кемдер кибеттә эшләп, Рональдоны күреп, аның булачак кызы булган, аның бит ул аның белән уялмаган бит инде, ой, менә Рональдо миңа нәрсә әйтер икән дип. Безнең кызлар ничектер скромнырак миңа калса, алар үзебезнең белгән татар җырчылары белән дә кайвакыт барып исәнләшергә ничектер куркып торалар. Европа кешеләре чынлап та алар үзләрен, бәлки кечкенәдән аларны чынлап та шулай итеп үстерәләрдер, алар бу дөньяда күп нәрсәгә лаек дип. Мен ойлайм, безнең кызлар Гуччи кибетендә эшләсәләр, шундый ук иркен булырлар иде, ирекле карашлы. Алар да шул ук Дима Билан белән син дип кенә сөйләшерләр иде. Көн саен менә шундый йолдызларны күреп өйрәнгән кешеләр, аларның инде менә бу аралашу образы да башкачарак. Алар менә мондый йолдызлар белән дә гади аралаша. Чөнки мәсәлән, бу Европада, кайдадыр Италиядә, кайдадыр Лондонда эшләгән кешеләр өчен. Мәсәлән, безнең Татарстанда, белмим, ниндидер Кайбыш районында, райцентрда яшәгән безнең хатын-кызлар алай дип уйламаслар иде миңа калса. Мәсәлән, минем өчен дә Дубай малда китеп барасың, анда бездә һәр көнне ниндидер футболистлар, ниндидер Индиянең Болливуд җырчылары, мин аларның кем икәнен дә белмим, аларның мәсәлән инди кешеләре өчен алар шул хәтлем йолдызлар, алар белән чиратка төшеп фотога төшәләр. Минем өчен нәрсә минең исемендә кем икәнен дә белмим, анда ниндидер Шарук Ханнар, кемнәр син аларны белмәгәчтен, сиңа алар Дубайда бөтенесе дә Дубай малда ниндидер брендлар арасында йөриләр, һәм син аларны ну ярыр, бардыр, ниндидер йолдыздыр, ниндидер футболчыдыр, ниндидер җырчы дип, син аңа нормаль итеп кабул итәсең. Данис Зарипов булмагач инде нәрсә инде безгә. Тагын бер фикер инде андаймы яңгырый. Россиядә яшәүчеләр мондый мошенниклыкка күнеккән, алар беркемгә дә ышанмый. Акчаларын урларга тырышып, аларның көн саен телефоннарына 1-3 кеше шылтырата. Күп кеше инде моңа аларда иммунитет бар. Бу яктан Тиндерда алданмау өчен яки башка сайтларда алданмау өчен Россиядә яшәүнең плюслары җитәрлек. Банкларга рәхмәт. Ялган ситуацияларны без Россиядә шул хәтлем еш ишетәбез. Мәсәлән, монда Дубайда яшәгәч, бу бит инде дөньядагы иң тыныч, иң безопасный илләрнең берсе булып тора. Бер яктан ничектер Россиягә кайтасың, сумка әзрәк ачык булырга да мөмкин. Миңа бөтенесе әйтәр, ничек инде син сумкаңны шулай итеп ачыграк тотып йөрисең. Монда безнең өчен ул ничектер нормаль, чөнки монда берсе дә урламый, берсе дә андый мошенниклар юк. Ул менталитеттан тора инде, чөнки әле мәктәпне укып бетергәч, университетта укырга барганда ук анда әти-әниләр балаларына әйтәләр бит инде, балам, менә анда кемнәрдер сиңа бәлки наркотиклар предлагать итерләр, кемнәрдер сиңа спиртлы эчемлекләр, кошелегыңны, бөтен акчаларыңны бер җирдә генә саклама, бу акчаларыңны булай, кошелегыңны тегеләй сакла дип. Безнең әти-әни бәләкәй чактан ук шулай итеп балаларын өйрәтеп җибәрә миңа калса. Без бөтен нәрсәгә бу бик артык яхшы күренә. Монда ниндидер подвох булуы мөмкин дип ничектер шулайрак уйлый башлыйбыз. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Әлфия, менә Дубайда яшьләр бер-берсе белән ничек таныша? Миңа калса, күбесе шулай ук Тиндер аша таныша, һәм уртак танышлары, уртак дуслары аша, һәм ниндидер уртак хоббилар булырга мөмкин. Мәсәлән, син ниндидер биюгә бергә йөрисең, ниндидер диңгез буенда бергә ял итәсең, ниндидер клубларда, дискотекаларда, шундый уртак компанияларда танышалар. Ну, күп кеше интернет аша, Тиндер аша танышалар, әлбәттә, ул иң беренче урыннарда тора дип уйлыйм. Социаль челтәрләр, Инстаграмнар, Тиндерлар аша танышулар. Бер 15-18 ел элек барлыкка килә башлады ул танышу сайтлары, анда да алдаулар булгандыр инде. Хәтерлим, безнең чорда дип әйтик инде, без яшь чакта, анда
менә бу Mail.ru бар иде, танышулар сайты. Татарлав. Аннары Юлдаш сайты бар. Һәм менә мин бик күп кешеләрне беләм, үзебезнең арада татар дөньясында дип әйтик, журналистлар, артистлар арасында шул интернет аша танышып, гаилә корып бүгенгә кадәр яшәп ятучыларны беләм. Менә хәзер бармы ул татар-башкорт дөньясында андый сайтлар, татар Тиндеры, Рима? Бүген генә эзләп таптым. 2008 елда иң зур яңалык итеп язылган булган Tatarland.ru сайты дуслар.ру сайтын үзенә сатып ала дип. Ягъни бер гигант таныштыру гиганты икенче гигантны йота дип инде. Һәм анда ул хәбәр астында бик күп комментарийлар, уңай, тискәре, бу битне конкуренцияны калдырмый, монополия фәлән төгән. Хәзер Tatarland та юк, дуслар.ру да әллә нәрсәгә генә әйләнде. Һәм анда тагын әле искә алалар Йөрәк бәрәм дигән сайтны, мин андыйны менә беренче ишетәм. Һәм ул вакытта Татарлав, алар дискотекалар уздыралар иде Мәскәүдә. Шундый сайтларны. Хәзер әлбәттә иң теге популяры, иң теге ничек на слуху дигәндә, гел сөйләнә торганы, гел искә алына торганы. Анаем, ишеткәнегез бардыр. Ул теге татарлар танышу өчен дә дип әйтелә, мөселман танышу сайты дип тә әйтелә инде. Һәм аның турында фикерләр бик төрле. Кемдер мактый, кемдер киресенчә. Андагы, мәсәлән, дус кызларым сорый башлыйлар. Менә бу кешене, Мәскәүдән, менә бу кешене беләсеңме, менә бу кешене беләсеңме, менә бу кешене беләсеңме дип. Һәм мин уйлап куям, анда бер юньле кешедә утырмый ахры дип. Син бөтен кешене просто беләсең, Рима. Миңа калса үзенә шунлап та пор эзләгән кеше сайтларда ул бик кәтлем узак утырмый. Чөнки аның нияте бар икән шунлап та танышырга, энергия буенча, психология буенча синең ниятең булса, ул синең тормышында кирәкле вакытта сиңа килә. Син ул сайтларга һәр көнне теге кызларны, егетләрне свайп итеп утырасың икән, син инде еллар буе да утыра аласың. Аннары бит менә бу ничек дип әйтим? Һәркем үзенә ниндидер таләпләр куеп килми ул сайтка. Үзләгән кешегә таләпләр куеп килә. Һәм ул таләпләр бик зур планкада тора кайвак. Һәм ул сайтларда утырганда бик күп очракта ничектер тәнкыйть күзе белән карыйлар. Менә отзывларны. Менә бу анаем турындагы фидбэкны карасаң, менә кушымта турында гына аңлый башлыйсың. Кызларның егетләргә нинди таләпләр? Егетләрнең кызларга нинди таләпләр? Һәм ике якта әлбәттә берсе гаепле, берсе дә әйбәт түгел. Кызлар бик тәкәббер, хавалы, егетләр бик вакчыл дип фикергә килдек без Эльвира белән бүген. Чөнки анда комментарийлар шундый. Мәсәлән, бер кыз егетне гаепле үзенең сумкасыннан акча урлауда. Менә шундый вак әйбердә. Вак түгел инде, Рима. Вак түгелдер инде бу. Свидание вакытында акчаны урласалар. Нинең кешенең шәхеснең ваклыгы турында монда сүз бара. Егетләр, кызлар җавап бирми, кызлар үзләрен әллә кемгә куеп утыра дип шундый әйбергә зарлана. Һәм Бер яктан сине кыз ошатмый икән, ул сиңа җавап бирмәй бит инде, бу нормальный. алар бөтенесе дә җавап бирми. Алар аңа бөтенесе дә җавап бирми. Шуңа да негатив шундый комментарий. Вот. Мин әле тагын берне искә алырга телим. Мәскәү ниләрендә генә моны күрәм. Мәскәү татарлары арасында. Була бит инде концертлар. Теге Салават концертлары, Камал театр спектакльләре. Һәм анда бер бик кызык күренеш бар. Мин аны атыйм инде, ничек дип үпкәләтми генә әйтергә. Мамин пикап, әни пикабы. Зур яшьтәге хатын-кызлар сиңа килеп эндәшергә мөмкиннәр. Минем шундый яшьтәге улым бар. Шундый бу эштә эшли, ул шундый әйбәт, өйләнмәгән. Һәм синең телефоныңны алырга тырышалар яки улының номерын бирергә тырышалар. Аны дус кызлар да бик күп сөйли. Ул никадәр уңышлыдыр мондый пикап. Мин белмим, кемнең ничек барып чыкканын. Әмма булай ул бик кызык күренеш минем өчен. Чөнки, мәсәлән, минем Казанда мероприятиеләрдә андый берне бәлки игътибар итмимдер, күргәнем юк. Яни кешене дә бик аңлап була миңа калса, чөнки син чит илдә яки Татарстаннан читтә яшисең икән, әлбәттә син үзеңнең улыңның, кызыңның үз милләт кешесенә кияүгә чыгуын, өйләнүен телисең. Мәсәлән, анда чит илдә яши икән, ул бәлки башка милләт кешеләре белән таныша. Монда әллә нигә бер Салаватның концерты, татарлар җыелган чара әллә нигә бер тапкыр гына үткәрелә. Әлбәттә син шунда барып, теге ниндидер матур кыз күрәсең икән, бәлки бу минем улыма ярар дип ничектер булса, теге
әни ягыннан да мин бик аңлыйм, бәлки килеп чыгыр дип уйлый, әлбәттә, әти әнинең дә моңа хакы бар дип уйлыйм. Әйе, мин килешәм. Хакы юк димим, мин просто үзенчәлекле күренеш буларак әйтәм. Танышуның менә шундый ысулы да булырга мөмкин дип. Әгәр әни кеше алынган икән, үзенең оялчан улының менә шулай язмышын булдырырга, афәрин. И тем более кайнанага ошатса, ул инде Идеаль гаилә була инде. плюс әйе. Һәм аннары менә бу таныштыру, димләү темасыннан китеп, юк, ул темадан китеп түгел, шул темадан үскән тагын бер яңа ни бар, кушымта никах тайм дип атала. Бу теге мөслимәләрне таныштыру үзәгеннән никах үзәге дип атала бугай Казанда. Һәм шул димчеләр ярдәме белән, психологлар катнашы белән булдырылган никах тайм дигән кушымта бар. Ул бик яңа, әле күптән түгел генә барлыкка килде. Той маркетта нидә бар микән белмим, Apple'да. Ягъни менә шундый әйберләргә ихтыяҗ бар. Азатлык радиосы Татарча подкаст 2. Ягъни татар да булсын, мөселман да булсын. Әмма менә мондый ниләргә эләкмәс өчен Леваевларга, татар мөселман Леваевларны. Анда бит ниндидер фильтрлар булырга тиеш. Миңа калса анда яки ул сайтлар түләүле булырга тиеш. Ну менә бу кушымталар. Мишәр авылларындагы система булырга тиеш. Менә бу Түбән Новгород яшьләре там таныша, белешә башласалар, алар кызның исемен белеп кенә калмыйлар. Аның кайсы авылдан икәнен белеп, инде туганнар аркылы ул нәселне өйрәнәләр тиз генә. Безнең татар башкорт халыкларында элек-электән булган, моның нәселе кем, әти бабасы кем булган, гаиләсендә ширлеләр юкмы, нәрсәме, аны элек-электән тикшергәннәр. Ну, бездә ул хәзер бик сизелмәй. Менә мишәр дусларым арасында ул бик популяр әйбер. Ну, бик популяр түгел, бик гадәти әйбер. Ягъни, матур егет икән дип кенә калмый шатхан кыз. Шунда ул аның кайсы авылдан икәнен белергә тырыша, кайсы авылдан чыккан. Һәм әнисенең әби бабасының кем икәнен. Һәм шунда инде аның анкета теге башында ярылып ята дигәндәй. Әйе, менә бу нәрсә белән мин дә килешәм. Татар дөньясында барыбер азмы күпме кешене табарга булаймы? Ул бит инде бик зур комьюнити түгел шул кадәрле. Мәсәлән, син таныштың, аны башка ВКонтактеда яки Фейсбукта, Инстаграмда табырга мөмкин. Ниндидер уртак дуслар булырга мөмкин, шулай тапкан вакытта килеп чыгарга мөмкин. Һәм ул дуслардан сораштырып, шул дуслар аша башка дуслардан сораштырып, бу шушы таррак комьюнитида бер-береңне табу һәм аның кем икәнлеген ачыклау җиңелрәк инде бер яктан караганда. Әлбәттә, чит ил кешесе белән танышканда, мәсәлән, син Бразилиядән фәлән белән таныштың, син аның социаль челтәрләрендә дә ачып карасаң кем икәнен барыбер аңлап бетермисең бит инде. Һәм менә бу Леваев турындагы фильмнан шундый бер момент, анда аңлавымча бер генә кызның башына киләйме, аның исем фамилиясын эзләп карап, кем икәнен белергә. Юк, алар эзләп карыйлар алар, ләкин Фейк сайтка җибәрә, ул аның әтисе имеш шундый Forbes'та басылган, ләкин аны бит аңлар өчен тагын 1-2 тапкыр Google'да эзлисең дә дөрес түгел икәнен аңларга буладыр я. Икенче яктан беләсезме, теге бәлки ул кызлар шулай уйлаганнардыр, мәсәлән, теге бай гаиләләр үзләре турында бик афишировать итмиләр дип. Мәсәлән, безнең Россиядә дә бит әле инде олигархлар бар, ләкин аларның социаль челтәрләре юк, алар ВКонтактеда, Инстаграмда утырмыйлар. Бәлки бу кызлар да шулай дип уйлагандыр, бу бик бай гаиләдән, шуңа күрә моның турында интернетта мәгълүмат бик аз дип. Әйе. Бу бит инде шул теге челтәрле маркетинг сымак, анда да бит бик күп кеше акчасын илтеп бирә. Финанс пирамидаларына кеше акчасын илтеп бирә. Ну, бу тема мәхәббәт темасына да кереп, ул да бит инде шул эмоцияларга бәйләнгән. Кешене шул эмоциялар аркылы акча туздыруга чыгарып була. Шундый момент, әмма татарны шул теге татар тотып карамый, ышанмый дигән бәлки халкы шул момент саклап калыр. Шуңа әзрәк ышаныч бар. Азатлык радиосы Татарча подкаст 2.
Аннары тагын менә бу теманы сөйләшкәндә бер нәрсәгә игътибар иттем. Ул да булса, ул бездә генә түгел, әйткәндәй, ул бөтен җирдә дә корбанны гаеп итеп калдыру, гаепләп калдыру. Акчага кызыккан диләр инде, әйме? Кая карадың диләр бит инде. Башың кая иде? Тавык ми синдә, фәлән түгән инде. Һәм корбанны гаепләү ул теге гаиләдә яки мөнәсәбәтләрдә көч куллану, көчләнүдән соң да бездә киң таралган күренеш. Ике кызның андагы Instagramнары бар, алар фейк түгел, алар чынлап та үзләренең һаман да көрәшәләр, һаман да мәхкәмә юлларында йөриләр, гәзитләргә интервьюлар бирәләр, һәм ниндидер хәтта хәрәкәт тә башлап җибәргәннәр, хәрәкәт түгел, фонд та башлап җибәргәннәр, әйме? Һәм аларның постлары астындагы язмаларны карасаң, әлегә кадәр аларны гаепләү бара. Менә бу нәрсәдән килә икән. Әлбәттә, ышанганнар, үзләренең хаталары бар, ләкин монда беренче яктан карасаң, синең тормышында булган бар хаталарда да син үзең генә гаепле. Син анда машинаны дөрес якка бормаганда, уңга борылып карамадың, сиңа машина килеп бәрде, син гаепле, чөнки син уң якка карамадың, әйме? Ләкин икенче яктан караганда, теге бу кызлар дөрес нәтиҗә ясап, мәсәлән, менә бит аларда бу теманы күтәреп алып, башка кызларны саклап калыйк дип, үзләренең исемнәрен шундый начарлыкка әле дә булса биреп, теге, ләкин алар бу теманы күтәрмәсәләр, тагын ничә кызлар шундый ялганга эләгүләре ихтимал булыр иде. Бер яктан гаеплисең инде, әлбәттә, ләкин икенче яктан да, мәсәлән, шул ук ниндидер финанс пирамидаларга, теге ипотекалары булган кешеләр, тагын кредитка акча алып, мәсәлән, Финика турында тапшыру бар иде бит инде Казанда, безнең бик популяр финанс пирамида, теге кешеләрнең ничә кредитлары, фатирлары кредитка, алар тагын акча алганнар кредитка, һәм аннарысын бу Финика ябылгачтан булар җылап видео яздыралар инде. Менә миңа балаларымны ашатырга юк дип. Ләкин минем гаебем бит монда юк. Беренче бер яктан караганда, мәсәлән, синең булай да финанс начар хәлең була торып, син ник тагын кешеләрдән ярдәм сорыйсың? Монда бит инде теге шомасын белергә кирәк. Буның һәрбер кешенең үз шомасы, теге кемдер $250,000 булганда аңлаган, бәлки кемдер $5,000 булган вакытта аңлаган. Монда теге һәр кешенең үзенең башыннан чыгып килә булар барысы да. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Мошенникларга эләкмәс өчен һәм син ниндидер корбан хәлендә калмас өчен берничә киңәш бирә белгечләр. Ул беренчедән, ул менә үзеңнең аккаунтыңда, үзеңнең профилеңдә бик күп мәгълүмат куймаска һәм үзеңнең яңа гына танышкан кешегә бөтен эшсенеңне дигәндәй бөтен шәхси мәгълүматыңны ачып салмаска, бәлки мәсәлән эш урыныңны әйтми торырга башта, яки үзеңнең кайда яшәгәнеңне һәм бәлки хәтта фамилияңны да әйтми торырга баштарак. Иң төп киңәш ул да булса, менә шушы кушымта эшендә генә аралашу. Әгәр сиңа әйтә икән, әйдә WhatsApp-ка күчик әле, әйдә анда башка Instagram-га күчик. Башта булса да, беренче көннәрне дип әйтимме, айларны дип әйтимме, менә шул Tinderның үзендә яки танышу сайтының үзендәге чат аша аралашырга. Һәм булай иткәндә мошенник икәнен дәлилләү җиңелрәк булачак, чөнки Tinderның үзенең дә аның алгоритмнары бар, әйме? Әгәр дә бер үк төрле сүзләрне ул бер 5 кызга яза икән, Tinder уйлый башлый, бу ниндидер аферист ахры дип, һәм блоклый яки ниндидер бер тикшерү уздыра ала. Һәм шуннан тагын бер киңәш, ашыкмаска һәм сораулар биргәндә, ниндидер җаваплар алганда, ниндидер анда теге каршылыклы җаваплар булырга мөмкин. Чөнки менә кайбер темаларда бер генә кеше түгел, берничә кеше катнашкан булырга мөмкин. Ягъни синең белән бер кеше түгел, бер 5 кеше сөйләшә ала. Һәм бер кайчанда үзеңнең ниндидер башка җирдә килеп чыгуын теләмәгән фотоларны җибәрмәскә. Киемең булмаган килешмә анда яки бизәнмәгән килешмә, әгәр син аны теләмисең икән башка җирдә килеп чыгуын, чөнки аның белән алар шантаж ясарга мөмкиннәр инде. Һәм бер кайчанда банк реквизитларын әйтмәскә инде, һәм акча җибәрмәскә. Әгәр андый акча сорау башлана икән, теге кызыл лампочка кабынырга тиеш инде.
Әлбәттә, миңа калса, теге чын ир ул ниндидер начар ситуациягә төшсә, ул беренче чиратта үзенең якын тирәсендәге ир-атларга мөрәҗәгать итәргә тиеш. Ул чын ир-ат булса, әтисеме, абыйсымы, якын дустымы, университетта бергә укыган дустымы. Әле теге без кызларны гына сөйләдек, ягъни егетләр кызларны алдый. Ләкин кызлар егетләрне алдау очраклары да бик күп. Ягъни мәсәлән, алар әйтәләр: "Әйдә, бүген театрда очрашабыз. Миңа театрга билет алып бир." Һәм берәр нинди кыйммәтле, анда Мәскәүдә бит инде опера театрлар, мәсәлән, большой театрлар, анда бит инде бик кыйммәт билетлар тора. Ул аны ир егет ул билетны ала, менә шылтама аша. Ул акча турыдан-туры кызга килә, кыз свиданиягә бармый һәм башка ул теге егет белән аралашмый башлый. Һәм анда егетләр берәү генә түгел, анда бишәү генә дә түгел. Моңа өстәп бер ситуация сөйлимме? Әйдә. Безнең монда Дубайдан Азербайҗанга, Грузияга ял итәргә бик популяр, чөнки 2-3 сәгать кенә очасың, бәяләре дә бик моның белән чагыштырганда. Минем эштән бер коллега сөйләгән иде инде, ул ир-ат. Баралар, мәсәлән, кич белән булар утыралар бит инде ир-атлар белән, анда пиво эчәргәме, нәрсә эчәргәме, шундый кафеда, ресторанда җыелалар, теге башка илдә ниндидер яңа ибра ашап карыйсы килә, бу илдә бердә булганнары юк. Һәм буларга ниндидер кыз килә, булар моның белән, бу кыз булар белән сөйләшә башлый, тегесе монсы, булар бит инде кызга әйтәләр: "Ой, инде нәрсәкә үзеңә заказывать итәсең, бу сорый инде, менә фәлән вино ди инде". Булар, ну нәрсә инде, кыз ниндидер вино заказала, ниндидер белмим, ашарга, ниндидер итме, балыкмы сорады бит инде. Һәм счет алып килгәндә, буларга бәяләр космос бәядәге счет, бу егетләр сорый башлар, ничек инде без анда бер-ике бер генә заказали, ничек инде счет шул хәтлем кыйммәт булуы мөмкин. Бу әйтә, менә бу кыз заказать иткән вино фәлән-фәләненче елгы, фәлән коллекциядан, менә бу балык фәлән икра белән, фәлән шундый ни белән. Һәм бу кыз бу ресторанда эшли бит инде, теге алар под их прикрытием, һәм бу егетләр кредит карталары белән мәҗбүр булалар түләргә, чөнки түләмичә чыгып китә алмыйлар, бөтен якта охранниклар, кемнәр, һәм теге син башка илдән килеп, шулай ничектер кызны угощать итәм, аңа ничектер яхшылык ясыйм, ниндидер комплимент ясыйм дип, ниндидер вино алган буласың, ул вино сиңа белмим 15 мең сум булырга мөмкин, бер кечкенә генә стакан мәсәлән. Менә Мәскәүдә шундый очраклар, шундый схема бар икән. Шулай ук Тиндерда танышалар. Кыз әйтә: "Менә мин фәлән депутатның кызы, анда фәлән олигархның кызы. Очрашуга ул бик яхшы машинада килә, водительле машинада килә. Һәм әйтә, без минем өйгә кайтыйк әле бүген", дип әйтә инде. Барышлый. Әйдән, менә бу ресторанга кереп, өйгә берничә әйбер алыйк әле ашарга, дип әйтә инде, әйме, үзебез белән. Булар бер ресторанга керә, ул ресторан кебек тә түгел, ниндидер бер бина, инде шундый. Ресторанга кереп, ризык заказ бирәләр. Булар заказны көтеп торган арада кыз шампан шарабы сорый. Моның өчен 7000 сумлык счет китерәләр егеткә. Егет инде нишләсен, мискинкәй, түли. Заказ һаман юк. Кыз икенче бокалны сорый. Анысында инде 9000 сум түләргә туры килә. Егет түләүдән баш тарта. Һәм кыз моны үзе түли. Яки түләгән кыяфәт чыгара. Ризыкны китерәләр һәм шул вакытта телефоны шалтырый кызның. Бераз сөйләшеп алганнан соң егеткә әйтә: "Менә бүген әтиемә ниндидер документлар кирәк булды. Мин хәзер шунда китәм. Безнең бүгенге очрашу барып чыкмый инде", дип әйтә. Кыз китә, егет 7000-нән колак кага. Менә шундый схема, анда берничә кеше катнаша. Анда бөтенесе дә, менә бу машина йөртүчесе дә, ресторан хуҗасы да, бөтенесе катнаша. Берничә кешелек схема, минем дә аны укыганым бар. Ул егет аны үзе яңадан чыгып чыгара. Шундый кызык яза, гадәттә матур фотолар артында бөтенләй башка кешеләр утыра дип яза. Бу очракта киресенчә, фотосы да матур, килешле. Синең белән очрашуга килгән кыз да фото белән туры килә. Ләкин алар берничә. Ягъни бу шундый, команда эшли. Һәм аларны ничек танып була? Аларның менә бу биода тасвирламасы бер-берсенә охшаш. Мәсәлән, мин кафе яратам, рестораннарда ашарга яратам, шундыйрак. Һәм ул шулар буенча эзләп таба инде, менә бу схеманың очына барып чыга. Беренчесендә алданып барып чыкса, икенчесендә инде белеп бара ничек буласын. Менә бу кушымталарның плюслары ни кадәр булган кебек, минуслары да шул кадәр. Минем ул кушымталар аркылы танышкан бик яхшы, бик матур яшәгән дусларым бар.
Алданганнары әлбәттә сөйләргә яратмыйдыр бу турыда. Шуңа күрә андый хикәяләр турында, андый тарихлар турында Netflix төшермәсә, ниндидер анда журналлар язмаса, ишетми дә, белми дә каласың. Булай нинди нәтиҗә ясарга була инде? Тиндерга ышанма, иделгә таянма дип. Ягъни техник менә бу кушымталарында куллана белергә кирәк беренчедән. Икенчедән, башны да сүндермәскә кирәк. Шул вакытта теге бар психологлар, Инстаграмдагы, социаль челтәрләрдәге бөтен кеше хәзер сөйли, теге бөтен нәрсәдә үз-үзеңне яратудан башлана, һәм иң беренче чиратта гаиләдәме, дуслар белән аралашудамы, эштәме син үзеңнең мәнфәгатьләреңнән чыгып эш итәргә кирәк, теге ничектер кемнедер коткарам, кемгәдер ярдәм итәм дип уйлау яхшы бер яктан, ләкин син үзең ниндидер болотода икән, син башка кешене коткара алмыйсың. Теге син үзең барысына тормышта аңлап, барысына да акыллы караш белән карап, ниндидер эмоцияларга бирешмичә генә, теге тыныч кына шулай үзеңнең мәнфәгатьләреңне кайгыртып, үзеңне яратып яшәсәң, син мондый алдауларга бик сирәк эләгерсең дип уйлыйм. Шуңа күрә теге доверяй, но перепроверяй дип әйтәләр бит инде. Әлбәттә, без беренче чиратта үзеңнең теләкләреңне тикшерергә кирәк, ләкин икенче яктан да теге һәр вакытта теге сакланганны Ходай саклый дип әйтәләр. Шуңа күрә һәрбер нәрсәгә ниндидер сак белән карарга кирәк. Без интернетта танышулар, анда иминлек мәсьәләләре турында сөйләштек. Сезнең белән Гарәп әмирлекләрендә, Дубай шәһәрендә яшәүче татар кызы Әлфия Бәдретдинова, журналистлар Эльвира Гарипова һәм Рима Гомәрова булды. Сау булыгыз. Пока-пока. Сак булыгыз. Сак булыгыз дидем син. Татарча подкастларны сез озатлык.org сайтында, Озатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык платформаларында, YouTube видео хостингында һәм күп кенә музыкаль платформаларда тыңлый аласыз.